Быйылғы құры жай малларға қышқа жетерлік азық әзірлеуден енді қиынлықлар тудырды. Бұл фермер һәм шәхси хуҗалыкларда тірліклер соны кемуге китермәдеме? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм қышқы чырда малларның продуктлылығын киметмәү. Мал осраучыларга дәүләт ярдәме, қышқы ярминкәләрне оештыру тәҗрибәсе хакында барды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов барысына да тәфсилләп җавап бирде. Фермерлыкны оештыру, кредит алу буенча тыңлаучыларның сорауларына җаваплар бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ленар Наилевич, хәерле иртә. Җәй гаять коры килде. Кышка малларга азык запасы җитәрлекме? Җәй коры килде. Җәй коры булу сәбәпле безнең азык-төлекне әзерләү авыррак булды быелгы елда. Особенно менә шушы әйтеп китәсе килә безнең Актаныш районнары, Әтнә, Саба, Азнакай районнарында монда азык-төлекне әзерләү бик авыр булды, потому что монда һава торышына килгәндә яңгырлар бик әз яуды. Яңгырлар әз яуду сәбәпле күп еллык үләннәребез тиешлечә уңышын бирә алмады. Шуңа күрә дә азык-төлегебезне тиешенчә әзерләү бик аз булды. Безнең менә 30 центнер берәмлеге бер хайванга булырга тиеш. Без шуның 27-сен генә әзерләй алдык бенкендә, 26, кайсы бер районнарда 25 тирәсе. Шуңа күрә сатып алу өстендә дә бу азык-төлекне эшне алып барабыз бенге секендә дә без күп төрле азык-төлек сатып алынды. Бенге секендә дә төрле өлкәләр белән алып барабыз әңгәмәне, һәр вакытта да ташы башату өстендә дә эшлибез. Ел ярымлык 2 елга җитәрлек азык туплаучы хуҗалыклар бар. Азыкның сыйфаты бозылмыймы соң? Ел ярымлык азык-төлек әзерләү сыйфатны һәр вакытта да югатмый. Хәзерге вакытта бит технологиялар алынга бара инде. Яңа төрле технологиялар куллану сәбәпле без бенкендә азыкны 2-3 елга да саклау мөмкинчелегебез бар. Шушы азык саклау ямалары, базлары дип әйтәбез инде, складлар, кыры үләннәр саклау складлары да бенге секендә алынга киткән. Шуңа күрә аның куркынычлыгы юк. Азыкны күбрәк әзерләйбез, шуның хәтлек мөмкинчелек бар сакларга да. Запассыз яшәп булмый, шуңа күрә киләчәктә обязательно запас белән яшәргә кирәк. Һава торышлары әйбәт булса, без киләчәктә дә 2 ел ярымлык запасын әзерләп куярга тиеш. Шундый максат куябыз үзебезгә. Соңгы көннәрдә бер туктаусыз яуган яңгырлар уҗымнарга, күп еллык үләннәргә тискәре йогынты ясамыймы? Тискәре йогынты ясамый. Бу яңгырларның минем әйтәсем килә инде, аның файдасы зур, потому что ни өчен дип әйткәндә, безнең җәй көне яумаган яңгырлар бик күп кырылык китерде бит инде. Җиребез сусыз калды. Менә бugünkендә яуган карлар эретсә дә барбер җиргә сеңеп бара, потому что туң юк әле җирдә. Ялган яңгырлар да җиргә сеңеп бара. Шуңа күрә биргән яңгырлары, биргән карлары Аллаһ Тәгаләнең ниъмәте, бugünkендә ул безгә киләчәк уңыш дип беләм мин аны. Киләчәккә уңыш кына була ул. Әгәр бик каты салкыннар, резкий салкыннар булмаса, бugünkендә бу яңгырларның тәэсире, яуган карларның тәэсире киләчәккә уңыш булып явacak. Мал асраучылар быел фураж бәяләре кискен артты дип зарлана. Аңлатма бирсәгез иде. Бugünkü секендә азык-төлекнең арту хисабы нәрсәдән тора? Бugünkендә үзебездә җитмәгән азыкны күрше өлкәләрдән алып кайтканда һәр вакытта да бәясе арта инде. Аның бит транспортный логистикасы дигән әйбере бар. Барыбер саткан кеше үзенең әзрәк элешен кертә бит инде. Сатып алган вакытта шуңа күрә дә аның бәясе бugünkендә юн булмады. Сатып алган карманың бugünkендә бәясе дә тиеше безнең үзебездә республикага җитештерелгән азыкның бәясенә карата югары. Шуңа күрә җитештерелгән продукциябызның бәясе дә югарырак инде бugünkендә. Себестоимосты әзрәк артып китү сәбәпле аның сата торган бәясе дә бugünkендә артык. Шуңа күрә менә үзебезгә килгәндә ярмаркаларыбыз оештырган вакытта ярмаркаларыбызда да без үзебезнең продукцияны кулланабыз бит инде. Үзебезнең коллективный фермерский хозяйстволар җитештерелгән, хуҗалыкта җитештерелгән, шәхси хуҗалыкларда җитештерелгән продукциябызны ярмаркаларга алып киләбез. Шунда сатабыз. Но аларның бәяләре бugünkü секендә кибет бәяләренә или менә торговый центр бәяләренә караганда юнәрәк. Шуңа күрә үзебезнең халкыбыз бugünkендә бу ярмаркаларыбызда куллана ала, килә алалар, пожалуйста, любой продукция бugünkендә бәрәңгеме, итме, сөтме, яшелчәме, любой продукция бugünkендә күрсәтелгән. Бу продукциябыз бugünkендә безнең ярмаркаларыбызда бар. Атна саен ярмаркаларыбыз оештырылып торыла. 25 декабрьгә хәтлек булачак аның безнең булуы. Һәр атна саен төрле районнарыбыз катнаша бу ярмаркаларда. Продукциябыз тиешенчә күләмдә, тиешенчә бәядә обязательно бар. Biz үзебез атна сайын бу ярмаркаларда үзебездә катнашабыз. Минсельхоз тарафыннан да куелган специалистларыбыз иртәнге 4-тән 5-тән чыгып,
Күндізге өмірге 12 хатлы гирилер, бәйлерінде контрольда таталар бітінсін, качествосында контрольда таталар, шоңа көре келегіз, ярмаркаларыбызға продукцияларыбыз жетерлік. Түрлі районларда хуҗалыклар, айрым фермерларның эш күрсәткечләрендә зур айырма сизелә. Уңышлы эшләүнең серләре нәрсәдә? Бенге секенде бу технология бәйле дип әйтергә кирәк инде. Моның технология бәйле бу хайванны ашатудан да тора, технология содержаниесында тора, каплатуыннан да тора, үсешеннән дә тора, эчертүеннән дә тора, технология содержание дигән әйбере вентиляциясы, освещениесе барсына да бәйле. Шуңа күрә менә тәҗрибә өчен китергән районнарыбыз Кукмара, Әтнә, Саба районнарында, Мамадыш районнарында бу продукцияны җитештерү безнең алдынгы рәтләрдә бара. Кайбыч, Лайыш районнарында продукция җитештерү барыбер иске суллар кулланылган, иске технологиялар кулланыла. Тиешенчә рационнары дөрес иттереп ясалып бетми. Шуңа карата без үзебезнең алдында максат куябыз, шушы районнарыбызда да, слабыйрак районнарыбызда да эшләргә моның алдында яңа технологияларны кертү, яңа дөрес иттереп ашату, дөрес технологиялы иттереп асрау өстендә максат кую, эшләү и шушы Кукмара, Әтнә, Сабалар шикелле уровеньга, Балташлар шикелле уровеньга калган районнарыбызны тартырга исәп. Еш кына чит илләрдән токымлы маллар кайтартыла. Нәселле терлекләрне үзебезнең Татарстанда үрчетү мөмкинлекләре нинди? Бу нәсел ише белән без үзебездә дә республика бик зур максат куябыз үзебезнең алдында. Безнең менә үзебезнең плем объединение дигән структурабыз бар, элита дигән структурабыз бар. Без монда нәселле әйбәт сөт бирә торган сыерларның үгезләрен алып кайтып куйдык. Алар бегенкендә алардан алган ырлык белән бегенкендә ырлыкландырабыз үзебезнең хайваннарыбызны. Шушы алардан алган таналарны киләчәктә дә шушы яхшы ырлыклар белән каплап, генетиканы яхшыртабыз. Киләчәктә дә шушы яхшы генетикабыз безнең яхшы иттереп ашатканнан соң яхшы уңыш бирергә тиеш. Шуңа күрә без моның өстендә эшләйбез. Республикабыз алдында шундый зур максат куелган. Киләчәктә дә безнең шушы комплексларыбызда яхшы нәселле тукымлы хайваннар күп булырга тиеш. Яңа ел якынлаша. Традицион бәйрәм алды ярминкәләре кайчанга кадәр дәвам итә? Бегенге секендә ярминкәләребез безнең бик зур районыбызда алып барыла. 13 урында бегенкендә алып бара, Чаллы өлкәсендә дә алып бара, Зеленодольск өлкәсендә дә. Бегенкендә 25 декабрьгә хатлык эшлибез дип әйтәм инде мин. Атна сайын безнең районнарыбыз киләләр. Атна сайын шимбә көнне була бу ярмаркалар. Монда бу ярмаркаларга бегенкендә бөтен продукциябыз бегенкендә куелган. Яхшы бәяләрдән, алар бөтенсе фиксированный бәяләрдән сатыла. Бәрәңгесе дә бар, ите дә бар, сөте дә бар, яшелчәләре дә бар, ыны да бар, кәбестәсе дә бар. Бөтен сельхоз формированиеләрдән килеп, шәхси хуҗалыклардан да киләләр, коллективный фермерский хозяйстволардан да киләләр. Любой кешегә бегенкендә сатырга мөмкинчелегебез бар. Любой продукцияны бегенкендә сатырга була. Урыны бесплатно бирелә. Объемына карата килгәндә күп мап килик дип сырлар кайберләре. Любой объемнап килергә була. Пожалуйста, менә иртәнге 4-тән алып, көндезге 12-гә хатлык сатыла бу продукция. Любой кеше килеп алала, любой кеше килеп сатала, бегенке секендә шундый мөмкинчелекләр бирелгән. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.